Исәмісі Шола ТВ телеканалында яңалыклар бақты. Студияда мен Румил Карамиев. Иктибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Мында күргәнсездер инде көндүз сымак. Түннәдә. Қараңғы орыннар яктыра 38-нче комплекста яктырткычлар урнаштырылды. Акчалары булмаса инде без аларның имуществоларына арест куябыз. Турак коммуналь хезмәтләр өчен бурычларны юлда барганда туктаталар. Белгечләр рейдка чыкты. Яңартылган шуалакта беренче өйрәнүләр башланды. Капиталь ремонттан соң Зәп бистәсендәге боз сарае ачылды. Республика күләмендә иртәгә парклар һәм скверлар фестивале. Шолада Сидоровка һәм Комсомол парклар ачыла. Быел 38-нче мәхәлләдә урнашкан белем бирү учрежденияларына йөрүчеләр курыкмыйча кичкә кадәр төрле түгәрәкләргә һәм өстәмә курсларга йөри ала. Күп кенә мөрәҗәгатьләрдән соң Касыймов бульварында яктырткычлар урнаштырылды. Шәһәр урамнарын яктыртуга 30 миллион сум акча бүленде. Мондый зур сума беренче тапкыр бирелә. Наилә Тәхәвиева укулардан соң Тапкырлар һәм Шаяннар клубына йөри, үзе 37-нче мәхәлләдә тора. Яңа уку елы яхшы яңалыктан башланды дип сөенә ул. Хәзер гимназиягә курыкмыйча йөреп була. Мальчики нас провожают. Безне малайлар озатхалы иде, аларга бөтенләй икенче якка кайтасы. Шуңа күрә һәр көн озата да алмыйлар иде. Үзебез генә кайтырга курка идек. Касыймов бульварында 53-нче мәктәп, 54-нче гимназия һәм 6-нчы музыка мәктәбе урнашкан. Гадәттә укучылар кичен түгәрәкләрдән кайта, ә күзләрен көн кыскару сәбәпле караңгы тиз төшә. Гимназия была. Биредә караңгы иде, мин лампочкаларны каерада куйганнарын сизми дә калдым, бик яхшы. Без фонарей неудобно. Яктырткычлар булмаса куркыныч булыр иде, караңгы берәр нәрсә килеп чыгар дип курка идек. Хәзер бик әйбәт. Было темно, грязно. Караңгы пычрак иде, хәзер якты, юлларында төзекләндерделәр. Яктырткычлар автомат рәвештә кичке 7-нче яртыда кабына. Быел шәһәрне яктыртуга беренче тапкыр зур сума бүленде. 30 миллион сумга шәһәрнең иң караңгы урыннарына яктырткычлар урнаштыралар. Без сайлап алдык инде менә шәһәр хакимияте белән кайда иң кирәкле җирләр. Менә шуларның берсе, иң беренче ясаган җирләрнең берсе менә шушы Касыйм бульвары. Монда 17 светильник, светильниклар 100 ваттлы, күп потреблять итмәй, зато яктылыгы. Монда күргәнсездер инде көндүз сымак. Түннәдә. Касыймов бульварын яктыртып кына калмаганнар, бирдә юлны да киңәйткәннәр. Элек аның киңлеге 3 метр булса, хәзер ул 2 тапкыр зуррак. Бу юлның квадратный метры 3976 квадратный метр. Бу юлның киңлеге баштагы мәнле 3 метр, 3 метрдан чуть күбрәк иде, наверное. Хәзерге вакытта 7,5 метрга хәтле киңәйтелде юл. И тротуар өстәлде. Анда инде 150 метр, наверное. Күп иде машиналар, юллар ужасный иде инде. Бу якка газонга басалар, велосипедный дорожкалар ясадылар. Без канәгать монда юлга әйбәт. Автомобиль юллары предприятиесе Касыймов бульварында барлыгы ярты чакрым юлны киңәйткән. Оешмага магистраль һәм ишегалларындагы юлларны төзекләндерергә барлыгы 100 миллион сум акча бүленгән иде. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Шолла ТВ, яңалыклар. Шәһәрдәшләргә алдагы атнада суны җылытып кулланырга туры киләчәк. Турбаларны сынауның соңгы 4-нче этабы башлана. Ул 7 сентябрьдән 11-нә кадәр дәвам итәчәк. Әлеге вакыт аралыгында шәһәрдәге барлык йортларда да кайнар су бирү туктатыла. Җылылык шелтәрләр компаниясендә әйтүләренчә, турбаларны көзге сынау җылы бирү компаниясе башлангач проблемалар килеп чыкмас өчен кирәк. Апрессовка башында җәй көндә үткәрелгән ремонтның сыйфаты тагын бер кат тикшереләчәк. Җылыту сезоны башланыр алдыннан идарә итүче компаниялар бурычлылар белән активрак эшли башлады. Бүген Яшьлек проспектында фатир өчен вакытында төләмәүчеләрне юл приставлары туктатты. Тулырак безнең алдагы сюжетта. Иртәнге сәгать 8 Яшьлек проспекты буенча урнашкан 26-нчы комплекс тукталышында бурычларны ачыклау буенча чираттагы рейд үтә. Бу юлы суд приставларына шәһәр исәп-хисап үзәге хезмәткәрләре һәм идарә итүче оешма белгечләре дә кушылды. Острая проблема в том, что Тиздән җылыту сезоны башлана, коммуналь ресурслар белән тәэмин итүчеләр алдында безнең бурычлар байтак җыелды.
Камстройсервис уюшмасына шәһәрдәшләр 14 миллион сум акча тиеш. Белгечләр еш кына судка мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Соңнан әлеге проблеманы хәл итүгә суд приставлары да кушыла. ЮХИД инспекторлары белән берлектә бурычларны машинаның дәүләт номерлары буенча билгелиләр. Беренче машинага без камераны куябыз, икенче машинада без автоинспекторлар белән ЖКХ буенча бурычларын тикшерәбез. Бурычлары булса, без аларга түләргә дип әйтәбез. Акчалары булмаса инде без аларның имуществоларына арест куябыз. Аларга 10 көн бирелә, чтобы бурычларын түләделәр. 10 көн эчендә бурычларын түләмәсәләр, имуществолары сатыла инде аларның. Бурычны урында ук мобиль касса аша түләү мөмкинлеге бар. Шулай ук шәһәрнең исәп-хисап үзәкләрендә дә түләргә мөмкин. Бүген шәһәр буенча торак коммуналь хезмәтләр өчен бурыч 680 миллион сумны тәшкил итә. 2 ай элек бу сумма 70 миллион сумга күбрәк иде. Белгечләр юл приставлары хезмәтен уңай бәяләсә дә, шәһәрдәшләр арасында фикерләр төрле. Я считаю, что это абсолютно. Миңа калса бу файдасыз шөгыль. Белгечләрнең бу эш белән шөгыльләнергә тиешле документлары да юк. Я считаю эффективно. Миңа калса бу нәтиҗәле. Безнең арада бурычлылар бар икән, алар белән көрәшергә кирәк. Штрафов нет, не страшно. Штраф юк икән, димәк куркыныч түгел. Вакытында түләргә кирәк. Бүгенге рейс кысаларында торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлы 3 кеше ачыкланды. Шуларның берсенең әҗәте 158 сумда 1 тиен иде. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Машинаны төнгә тиешле урында калдырмасаң, ачулы шәһәрдәшләр үч алырга да мөмкин. Бүген нәкъ менә шулай булды да инде. Шәһәрнең 28:02 ишек алдында Мерседес машинасының арткы ишегенең тәрәзәсен ватып китәләр. Кич белән эштән кайткач, машинаны шунда куеп кирип киттем. Иртән чыксам, тәрәзәсе ватылган. Салонда кыйммәтле әйберләр булмаган, бер нәрсә дә урланмаган. Иске Мерседес машинасы белән хуҗа үзе 2 ел идарә итә, иминиятләштерелгән. Тик аны калдырганда кеше йөри торган сукмакка куярга ярамаганлыгын гына уйлап бетермәгән. Бу очракта хуҗа кеше үзе дә административ җаваплылыкка тартыла. Хокук сакчылары әйтүенчә, мондый хулиганлыклар күпчелек кораклык, куркыту һәм ачу максатыннан эшләнә. Круглый поледа чыккан янгын аркасында кузгатылган җинаять эше буенча тикшерү дәвам итә. Исегезгә төшерәбез. 9 июньдә Круглый поле поселогының котельный станциясе резервуары шартлады. Яулык салынган әлеге цистерна агросервис җаваплыгы чикле җәмгыятькә карый. Фаҗига вакытында биредә оешма хезмәткәрләре эшли. Нәтиҗәдә берсе җитди җәрәхәтләр ала, тәннең 85% пешә. Бер хезмәткәр эшсез югала. Аны фаҗига урыннан качкан дип фаразладылар, әмма тикшерүләр бу фаразны кире какты. 1 сентябрь көнне эзләү барышында резервуар эчендә янган кеше гәүдәсе калдыклары таптылар. Предположительно принадлежащие. Алдан фаразлау буенча бу Ханнанов фамилиялы хезмәткәр, ул агросервис җаваплылыгы чикле җәмгыятьтә эшләде. Хәзер молекуляр генетик экспертиза уздырыла. Шуның нәтиҗәләрен алгач кына вафат булган кешенең кем икәнлеген әйтә алабыз. Алда безнең реклама чыгарылышы, бездән аерылмагыз. Яңартылган шуалакта беренче өйрәнүләр башланды. Капиталь ремонттан соң Зәп бистәсендәге боз сарае ачылды. Республика күләмендә иртәгә парклар һәм скверлар фестивале. Чаллыда Сидоровка һәм Комсомол парклар ачыла. Фирменные магазины «Пеплос». Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. Оптовые ярмарки России теперь и в набережных Челнах. Например, вот такие куртки, пальто, пуховики всего от 1000 рублей. С 31 августа по 5 сентября КДК КамАЗа. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз.
2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Шушы шәһәрдә тудым. Үстем, яраткан эшемне, сөекле ярымны, ышанычлы дусларымны биредә таптым. Иң беренче торак йортларның барлыкка килүен әле дә хәтерлим. Бүген минем шаллым бар өлкәдә үсеш, үзгәреш, яңарыш кичерә. Күңелем шатлана. Балаларым, оныкларым өчен җаным тыныч. Шаллымны яратам. Сайлауларга барам. Сіз яңалыклар чыгарылышын карайсыз. Дәвам итәбез. Открыткаларны балалар үзләре ясый. Президент белән бергә хәрәкәте республикасы бәйгесенә нәтиҗә ясады. Исегезгә төшерәм, әлеге конкурс республика көненә багышлап оештырылды. Анда 5 яшьтән алып 18 яшькә кадәрге балалар һәм яшьләр барлыгы 500 кеше катнашты. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. 28 августта президент белән бергә иҗтимагый хәрәкәте балалар открыткалары эскизларына бәйгегә нәтиҗә ясады. Ул республика көненә багышлап, безнең республика без булдырабыз, без бергә республика көне белән шигары астында оештырылды. 12 җиңүче Татарстан символикасы төшерелгән бүләкләргә ия булды. Балалар тәбрикнамәләрен нигездә җәйге лагерьларда ял вакытында әзерләде. Я хотела бы всех поздравить. Минем барлык кешеләрендә шушы бәйрәм Татарстан көне белән тәбрик итәсем килә. Бүген бу открыткамны яраткан әбием өчен ясадым. Әбием, мин сине бик яратам. Президент белән бергә иҗтимагый хәрәкәте быел апрельдә Казанда үткән форум барышында оештырылды. Әлеге чара Татарстаннан барлык иҗтимагый оешмаларны бергә туплады. Хәрәкәтнең максаты республика халкын берләштерү, президент программаларына һәм башлангычларына теләктәшлек күрсәтү буенча конкрет чаралар күрү. Президент белән бергә хәрәкәте филиаллары Татарстанның һәр район шәһәрендә эшли. Активистлар көн саен 150 чара үткәрә. Чернигівським отделением общественного движения вместе с президентом проведено около 60 мероприятий. Президент белән бергә хәрәкәтенең шаллы бүлеге тарафыннан 60-ка якын чара үткәрелде. Планны атна саен яңартабыз, аннары Казандагы штабка хисап бирәбез. Бүгенге көндә без пикетлар оештыру белән мәшгуль. Алар 3 дулкында үтә. Әлеге пикетлар 11 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Аның барышында шәһәрдәшләр активистларга яшәешебезне яхшырту буенча теләк тәкъдимнәрен җиткерә ала. Гомумән хәрәкәтнең максаты да шул. Алар оештырган һәр чара, ГТО нормалары тапшыру, республика тасмалары тарату, веломарафон, игелекле эшләр марафоннары һәм башкалар халыкта гражданлык активлыгы уятуны күздә тота. Чөнки бары тик бергәләп кенә социаль мөһим мәсьәләләрне хәл итеп була. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачеев, Шеллы ТВ, яңалыклар. Бүген тантаналы төстә Зәп бистәсендә урнашкан боз мәйданчыгы ачылды. Бирдә ремонт эшләре барды. 3 ел элек ябык шугалакта суыткы җайламасының эше бозылды. Кичекмәстән төзекләндерү уздырырга кирәк иде. Капиталь ремонтка республика бюджетыннан 3 миллион сум акча бүленде. Неделю, полторы, наверное, шло. Атна ярым дәвамында шугалакны тест режимында эшләтеп карадык. Бер атна элек боз мәйданчыгы булдырдык. Бүгеннән балалар шөгыльләнә башлады. Начались учебно-тренировочные занятия. Яңа шәһәрдә урнашкан боз сараенда да төзекләндерү узачак. Бу максатка 30 миллион сумнан артык акча бүленгән. Хәзер әзерлек эшләре башкарыла. Декабрь аенда бортларны алмаштырачаклар. Ремонт вакытында барлык дәресләр Зәп бистәсенең боз сараенда узачак. Дәрестән тыш вакытны файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү өчен шәһәрнең яшьләр үзәкләре үз ишекләрен ачты. Теләге булган һәркем шагын клубына языла ала. Заман яшьләр үзәге укучылар өчен ачык ишекләр көне уздырды. Яшьләр үзәгендә бүген 19 төрле клуб исәпләнә. Алар арасында бию, вокал, җыр, спорт, инглиз теле һәм хәтта журналистика юнәлешләре бар. Булардан тыш быел имидж юнәлешендә керткәннәр. Балаларны без чәч ясауга, макияжга өйрәтәбез, стилистикага өйрәтәбез һәм төрле чәч матурлату өчен әйберләр ясарга өйрәтәбез. Балаларның күбесе экскурсиядан соң ук алда шөгыльләнәчәк һөнәрен билгеләде. Я знаю то, что... Мин музыкага тартылам, бу түгәрәкләргә йөрисем килә. Я бы хотела... Минем пианинода уйнарга өйрәнәсем килә. Безнең главный цель, урысча әйткәндә, балаларны зур сәхнәгә чыгару, зур конкурсларга чыгару, балалар белән бер шоу ясыйсы килә менә быел.
Заман яшьләр үзәгенең уку елы башында ачык ишекләр көне уздыруы беренче тапкыр гына түгел. Әлеге чара Автозавод районында урнашкан мәктәп укучылары өчен оештырылды. Балалар биредә инде киләсе атнадан ук шөгыльләнә башлаячак. Илсия Валиуллина, Илнар Харисов, Алексей Иванов, Шаллытовы яңалыклар. Яржалыда беренче тапкыр парклар һәм скверлар фестивале узачак. Бу елларда Бәйрәм шәһәрнең берничә урында билгеләп үтелә. Әлеге фестиваль республика күләмендә 50 ачык мәйданчыкта оештырылачак. Шаллыда иртәгә тантаналы төстә Комсомол һәм Сидоровка парклары ачылачак. Бу атнада ук Сидоровка паркы 60-нчы еллар чорына кайтачак. Ул вакытта иң мөһим ял итү чарасы паркта йөрү булган. Будет играть духовой Тынлы оркестр уйнаячак, танылган домино һәм шашка өстәл уеннары эшләячәк. популярные. Эшчеләр бирегә балалар майданчыгы яктырткычлар урнаштырганнар. Җәяүлеләр өчен сукмак салынган. Чәчәкләр бәйрәмендәге фигуралар паркның бизәге булып торачак. Яшаниләр әйтүенчә, элек балалар белән йөрергә урын булмаган. Хәзер исә бөтен буш вакытларын биредә уздырырга җыеналар. Ходим и удивляемся. Да. Менә йөрибез дә сөенечтән исебез китә. Элек бу урыннар ташландык хәлдә иде. Сидоровка һәм Комсомол паркларын реконструкциялау республиканың парклар һәм скверлар программасы кысаларында үтә. Төзекләндерү өчен акча республика бюджетыннан бүлеп бирелде. Яңартылган паркларның ачылу вакыты 5 сентябрьгә билгеләнде. Иртәгә күндезге сәгать 2дә күңел ачу программалары эшли башлый. Мы с вами находимся на Без сезнең белән үзәк урамда, бу шәһәребездә сакланган бердән-бер тарихи урам. Биредә велоэкскурсия оештырылачак. Ул да парк һәм скверлар фестивале кысасында үтә. 5 сентябрь көнне сәгать 2дә велосипедта йөрергә яратучыларга шәһәрнең мөһим урыннарыннан Элеватор тавы, Каретный двор, Титов скверлары һәм башкалар аша юл үтәчәк. Спортчыларны экскурсовод узатып йөрәячәк. На этой улице располагались конторы. Биредә ире пароход оешмаларының, ә монда абруйлы ипи сатучыларның конторалары урнашкан булган. Гомумән, бу урамда сәүдәгәрләр һәм урта хәллеләр яшәгән. Фестиваль Җиңү паркында дәвам итәчәк. Биредә көндезге сәгать 3дә гаиләләр өчен талантлар фестивале старт ала. Шәһәрне бизәүдә безнең Шаллы телерадиокомпаниясе да үз өлешен кертергә булды. Кече сәхнә янында гашыйклар эскәмиясе урнаштырылды. Аны ачу тантанасы иртәгә көндезге 3дә булачак. Шәһәрдәшләрне бәйрәм концерты, бәйгеләр һәм бүләкләр көтә. Илнар Харисов, Ксения Антонова, Илсия Валиуллина, Шаллы ТВ, яңалыклар. Кышка ризык туплап калыр чак Шаллыда иртәгә көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Ярминкәләр шимбә көннәрендә Сорман тракты, Галиәскәр Камалы бульвары, Южный агросәнәгать паркында оештырыла. Сәүдәгәрләр иртәнге 8дән кичке 3кә кадәр эшләячәк. Сатуга җирле җитештерүчеләр, фермерлар продукцияләре чыгарыла. Октябрьдә ярминкәләр Шамил Усманов урамында да оештырылачак. Әбиләр чуагы көзнең иң матур вакыты санала. Инде киләсе атнадан синоптиклар көннәр җылытачагын вәгъдә итә. Дүшәмбе көнне һава температурасының 26 градуска кадәр җитәгесе фаразлана. Озакка сузылган яңгырлардан соң, салкын көннәрдән соң шәһәрдәшләр әбиләр чуагын түземсезлек белән көтә. Biz ул матур көннәрне бик сөенеп көтеп алабыз. Чөнки ул безнең сәламәтлегебезгә дә файдасы бар. И рәхәтрәк тә бит инде матур көннәр. Ну, яхшы булар. Погода әйбәт булса, балаларга да рәхәт. Менә бу яңгырлы көннәрдән соң безгә менә кояш чыгуы бик бәйрәм кебек күренә ул безгә. Менә без мин шуңа бик шатланам. Һава торышы яхшы булачак, димәк, кәйфләрегез күтәренке булсын. Без сезне иртәгә Җиңү паркында һәммәгезне көтеп калабыз. Сәгать 3дә рәхәтләнеп сезнең белән уйнарбыз, күңел ачырбыз. Мин бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Очрашуга кадәр.